Koğuşun küzgüsünde indi kimge okşap kaldım. İndi kavim yüzesinde indi kimge okşap kaldım. İndi kavim yüzesinde. Gariplerin koyan bilsen, uz yerinde, uz telinde söyleşirge aziz bitsin. Uz yerinde, uz telinde söyleşirge aziz bitsin. Hayırlı gün, hürmetli milletdaşlar. Bugün bu Asfalay yurtunda Tatarsın Kulturum Sentri biz ötkärәбез 40 gün Мөнәшевнең теге дөньяга киткән хәтер көнен. Шулай итеп, ул бүтән көчен, зиһенен, батырлыгын күрсәтте безнең милләтне яклап. Телебезне саклар өчен, сәнгатебезне саклар өчен. Менә бу йортта biz şu bu yurt için nice yıllar biz karıştık memleket bilen. Şunda ol bir nice günler Galadov işledi. Lakin bizim işler olaydı. Biz bu tarihi yurtumuzni Kulturный центр Tatar ana bu kızının tırnaklarından tortup aldık. Менә хәзер инде 25 ел без яшибез шунда. Мәйданыбыз да без монда эшлибез, митинглар, монда Тукайның һәйкәлен куйдырдык. Шулай итеп, бу изге йортта кайный безнең сәясәт, безнең политика, безнең тормышыбыз. Anam sahabe-i kiramlarına, ahli beytlerine, şulay bizning Muhammed abdimizning ruhuna bağışlayız. Allah subhanahu wa ta'ala ruhlarını şad eylese eydi. Hem de kılgan hata kemçiliklerini gafu eyle budanın rahmetine eriştirsen idi. Muhammed Minachov mərhum ol Мәскәүдә безнең büyük şahs kişisi, халык için tırıştı, özün cəvləmicə. Bu Asfalay yurtunda biz birgə aның белән көрәштек. Hatlar yazdık, mitinglarda, piketlarda bulduk. Min iske düşürəmin, şurada bizde buldu. Luşkov bilen uçuraşu meçit yanında, ayet günü. İşinde vatan plakatları bilen de çıktı. Min de çıktım plakat bilen. Kaçan bizge Asfalay yurtun kaytarısız. İşinde Luşkov aytты. Bu вопрос решен, kaytarabız dedi. Biz bik şatlandık. Luşkov öz sözlerin барлыкка китерде. Muhammed Minachov ol бик күп эшләде татар кешеләре өчен. Иңелек ул безнең өчен ничек әйтергә инде, эталон, образец булды. Ул безгә күрсәтте ничек кирәк милләт өчен көрәшергә, коркмыйча, үзеңне җәлләмичә. Шуның өчен аның белән бергә пикетларда да басып тордык. Төрле проблемалар турында, татар телен саклау турында, Фәвзия байрамы саклау турында. Мен Шиябетдин Шамил булам. Ватан партиясына мен ничек әйтергә инде случайно лектем. А вообще мен мечтал безнең татарлар партиясы турында. Безнең бәйрәм иде, Измайловский паркта Сабантой бәйрәм иде. Шул вакытта мин торговый рядларны узган вакытта күрәмен, кеше утырып тора, и зур афиша белән. Анда язган Мәскәүдә, Россияда беренче мәртәбә организован татарская партия «Ватан». Приглашает всех желающих вступить. Мен инде
дауымыздан берді. Шол турда ойлап тұра едім. Татарлар партиясы болса, обязательно кірем деп. Екінші күннік чықтым партия әгзалары білән пикетка. Бірінші пикетіма. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля набийина Мухаммадин ва алейхи ва саллям. Минашов Мухаммад, минем абыйым була, әтиемнең бер туганы, энекәше. Ул үзе Нижгар татарларынан Горьковский областта, Краснооктябрьский районында туган иде. Ул гомере буе татар халык өчен, татар халкының теле өчен, тарихы өчен тырышып, гомере буе шул эшләр белән шөгыльләнеп, китаплар язып, гадәттә Мәскәү татарларын бердәштерү өчен шул эшләр белән шөгыльләнеп, шулай гомер итте. Мухаммад Миначева мы знаем как патриота, общественного деятеля, человека, который всегда был за приверженцем сохранения татарского языка, человека, который хотел, чтобы татары объединялись, между собой общались, татарский язык никогда не забывали. Последние вечера, которые проводил он с нами в штабе, он всегда говорил, чтобы мы разговаривали только на татарском языке, чтобы мы не забывали наш родной язык. Халыкны халык булып, милләт итеп яшәтер өчен аларга тел кирәк, мөхит кирәк, то есть среда кирәк. Менә Рөстәм Фаизовичның зур бердә заслугасы дип әйтим. Чөнки ул менә татарларны җыштыра. Бу бәләкәй генә безнең мөхит, татар мөхите. Татар телен өйрәнер өчен менә Асылбай йортында бар курсы татарский языкка. Анда менә Лилияна дигән ханым укытадыр сезгә татар телен. Язылыгыз, барыгыз анда. Атнасынан бер мәртәбә ул, әгәр күбрәк булса, 2 мәртәбә дә укытыр. Кирәк булса, 3 мәртәбә дә укытыр. Ул бит тора сездән, әгәр теләкләре күп бар икән кешеләрнең өйрәнергә. Анда проблем юк. Анан татарча бер Лилияны гына укытмый, тагы татар теле укытучылары бар. Барысы да үзебездән тора. Әгәр без телибез икән татар булып калырга, ул чакта без татар булып калабыз. Әгәр теләйбез икән безгә барыбер кем булырга, ул чакта без татар булып кала алмыйбыз. Бит һәр кешегә ул барыбер була алмый, барыбер это равнодушие дигән сүз инде ул. Кешегә барыбер. Анда яңгыр яусын, хоть таш яусын, хоть әллә ни яумасын, аларга барыбер шикелле. Ул шулай табигатькә генә караш. Милләтләрдә халыкларга андый караш ул дөрес түгел. Чөнки менә карагыз инде, сез күбегез аралаша там урыс яһүдләр белән аралашасыз. Анда культура турында сүз чыга. Сез нәрсә әйтәләсез? Сез бит белмисез үз культурагызны. Мухаммад Миначева мы знаем как человека, который сделал очень много для того, чтобы нам вернули вот этот красивый дом Асадулаева. Он очень много приложил своих усилий для этого. Также мы его знаем как исторического деятеля, кто впервые в Москве провел после войны Сабантуй. Он активно принимал участие на наших вечерах. А последние мероприятия, которые мы с ним вместе проводили, это штабовские ифтары, вечера, посвященные сохранению татарского языка и культуры, Уртак-Фикер, который у нас проводится каждый месяц. Bizning urf-odatlarni saqlash uchun bek ahamiyatli aybar. Chunki Moskvada yashay xalq ol rus muhiti, bunda tatar muhiti yo'q. Shunga ko'ra bunda Ramazon oylarında, Qurban bayramlarında, Saban to'ylarida xalq uchrashadir, aralasha, siylasha. Tatar xalqının məsələləri көп, onun yönəlişləri bik көп. Həm indi kim nişik bulduranlar, indi yönəlişdə bulduranlar, şul yönəlişdə iş alıb bara. Менә татар халкының кемдер аның элитасы, ансы инде башмый дип ойлап, аның аяклары бар, ул зур организм шундый.
Менә бу организмның нерв системасы да бар. Мөхәммәд абый татар халкының нерв системасының бер күзәнәге иде. Ул иң авырткан мәсьәләләрне беренче булып сизеп алып, халыкка җиткерәдер. Һәм шул мәсьәләләрне барыбыз да аңлап, аннан соң аның өстендә эшли башлыйдыр. Шуңа күрә мин уйлыйм, Мөхәммәд ага Минашевның Мәскәү татар җәмәгатьчелегенә, бөтен Россия татар җәмәгатьчелегенә, шулай ук бөтен дөнья татар конгрессына киткән өлеше бик зур. Ул куйган мәсьәләләр бүген тирәнәеп, киңәеп, һаман эшләп киләләр. Менә мәсәлән, ул заманда беренчеләрдән булып татар теленә дәүләт теле статусы бирү турында бөтен Россия буенча күтәргән. Хәзер шуны инде галимнәр төрле яктан нигезләп, төрле яктан күтәреп, бүген инде бу тема бик актуальга әйләнде. Ул эш дәвам итә. Һәм шундый мисалларны күп китергә булыр. Монда ничек дип әйтәсең, инде дөнья шулай корылган. Мөхәммәд абый үзе безнең арадан китсә дә, аның эшләре мәңге яшәр. Мы о нем знаем, что он один из славных, ярких, активных, последовательных сынов татарского народа. Сделал много полезного, хорошего, беззаветно был предан делу татарского народа. Много создавал проектов, работал в этом направлении с конца 70-х годов. Один из основателей партии или основатель партии «Ватан». Много было предложений у него, связанных с татарской культурой, с татарским языком. Вот. И в связи с тем, что у татарского народа и у кумыкского народа большие исторические связи, большое историческое прошлое, и есть историческое настоящее и большое историческое будущее, мы вместе с татарским народом, поэтому мы пришли сюда и поучаствовать, отдать дань памяти Мухаммаду Миначевичу. Әмінә бүген аның истәлегенә шушы зур залны бирделәр, шу хәтле күп кеше килгән. Димәк, Мөхәммәд абыйның сүзләре ул бу вакыйлыкка күчкәннән соң аның эшләгән эшләренә күбрәк әһәмият бирә башладылар, минемчә. Күбрәк аңлый башладылар Мөхәммәд абыйны. Без аның белән байтак еллар бергә эшләдек дип әйтеп була, чөнки Мөхәммәд абый татар халкы мәнфәгатьләрен яклап үткәргән пикетлары, аның чыгышлары, татар теле, ул Мәгариф министрлыгы каршында булмасын, атом энергетикасы министрлыгы каршында булмасын, ул беркемнән дә курыкмый иде. Һәм аның менә шушы эшләрендә мин дә без анда бара идек, мин аның белән бу хакта әңгәмә ала идем. Ул үзенең нәрсә өчен шушылай тырышканлыгы турында сөйли иде. Ул битараф булмаган кеше. Гомер буе менә шу битараф йөрәге дә шуның аркасында чыдамагандыр инде аның. Аның күңелендә бары тик менә татар халкының мәнфәгатьләрен яклау ятты. Бүтән нәрсә турында уйламады ул беркайчан да. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәрбер милләтнеңке бер төрле шәхесләре булырга тиеш. Кемгә безнең яшь буыннар карап өрнәк ала торган кешеләр булырга тиеш. Мин уйлыйм, Мөхәммәд абзый Миначев шул бәндәләрдән булды. Чөнки ул беркайчанда милләте өчен көрәшүне туктатмады. Нинди авырлыклар булса да, нинди шелтәләр булса да, шул үлгәнгә кадәр шул юлда булды, Аллага шөкер. Әмма менә шундай кешеләр булмау сәбәпле башка бер төбәкләрдә татар милләтенең рухи эше булсын, милли эше булсын, тел мәсьәләсендә булсын, бик авыр чорлар бүгенге көндә үтә. Шуның өчен менә Мөхәммәд Миначев абзыебыз кебек кешеләр күбәяргә тиеш. Һәм дә яшь буыннар аныңгы шул уйлаган фикерләрен, аныңгы кылып бетермәгән эшләрен дәвам итәргә тиешләр. Чөнки әгәр дә алай булмаса, борынгы килгән зур, атаклы, тарихлы милләт, татар милләте бүгенге көндә зәгыйфлек дәрәҗәдә яши.
Мөхәммәд абый минем өчен ул бик якын кеше, ул минем якташым буларак кына түгел, халкыбызның яклаучы кешеләрнең берсе булып истә калды. Һәм ул Мәскәүдәге яшәгән татарларның иҗтимагый тормышы белән гел кызыксынып яшәде, гел аның мәнфәгатьләре белән борчылып яшәде. Мәктәптә ул еш буладыр иде. Бигрәк тә мәктәпнең ачылып беренче елларында эшчәнлеген башлаган елларда Мөхәммәд абыйдан, мәсәлән, без тәнкыйть сүзләрен ишетергә дә риза була идек, чөнки ул тәнкыйтьләргә хаклы кеше иде. Чөнки ул бөтен гомерен менә шушы татар халкына багышлап яшәде ул. Безнең халык арасында бит менә татарга хезмәт итәм, халыкка хезмәт итәм дип төшкергән саен акча сорап йөрүче кешеләр бар. Ул бер кайчан да һәр вакыт менә гел халык өчен генә булсын дип, үзе турында бер дә кайгыртмыйча, һаман шул юлда хезмәт итте. Саулыгын да жәлләмичә, вакытын да жәлләмичә. Бүгенге көндә мин, мәсәлән, мәктәпне тәнкыйтьләүчеләрне күп күрәм. Ләкин ул тәнкыйтьләүче кешеләр мәктәпкә бер адым да ясамаган кешеләр, бер тапкыр да мәктәп бусагасын атламаган кешеләр. Менә Мөхәммәд абый икенче төрле кеше иде. Ул чынлап күңеле белән халык өчен янып яшәгән кеше, һәм анардан без тәнкыйть сүзен кабул итәдер идек. Мин аны беренче тапкыр күрдем. Бик күптән инде, 1988 елда. Ул иң беренче татарларның җыелышы иде, Казанда. Анда ул килгән инде. Чыгыш та ясаган иде. Ул вакыттары яшь иде. Әмма ул вакытта да күренеп тора инде аның тигән фикерләре дә бар. Һәм ул аның ялып тора торган, күренеп тора инде ул вакытта да аның ялып тора торган кеше икәнен. Милләт өчен, Татарстан дәүләте өчен, татар теле өчен, дәүләтчелек өчен янып тора торган кеше иде. Һәм ул андый кешеләр бик сирәк. Һәр вакыт көрәштә, һәр вакыт шул Татарстан дәүләте, татар халкы дип борчылып тора торган кеше. Ул сәясәтче генә түгел иде. Ул сәясәтче дә иде. İçtimai işçilik alып баручы да иде. Шул вакытта ул тарихчы иде, этнограф иде, күп китаплар язды ул. Менә татарларның чыгышы буенча, мишәрләрнең чыгышы буенча, мишәрнең теле буенча китаплары бар аның. Менә шундый күп кырлы, күп эш эшли торган кеше иде. Һәм чын татар милләтпәрвәр иде. Мөхәммәд абый белән без 90 елдан бирле таныш. Казанга килгәндә, Казан җыелышларында, Казанда төрле чаралар үткәргәндә, ул еш кына катылган, шушы Казанда без катнашкан, Казанда без аны белән танышып алдык. Һәм дә инде шуны әйтергә кирәк, менә минем бу сәясәткә күренешләрем, аның күренешләре менә бер уртак, бер платформа тапты. Шуның өчен без аны белән бик соңгы елларда, 90 елларда да, 2000 елларда да бик дус булдык. Менә Мәскәүдә мин 2000 елларда эшләгәнем беренче ел. Монда еш кына очрашкан идек һәм мин Ватан партияның җыелышларына килгәнем һәм бу Ватан партия эшләренә катнашырга тырышкан идем. Менә шуны әйтергә кирәк. Менә Мәскәү 90 еллардан беләм инде Мәскәү оешмаларын, менә шундый милләтче, ватанпәрвәр, ватанын сөйгән, татарын сөйгән, телен сөйгән оешма дип, ватан оешмасын дип әйтергә кирәк. Күп оешмалар бар иде, туган тел оешмалары, башка оешмалар да бар иде. Әмма иң көчлесе менә бу күзлектән Ватан партиясы. Менә шул күзлектән менә мин бик хөрмәт итәм Мөхәммәд абыйны. Әмма дә менә бу 80 елларда бу перестройка башлана башлады. Горбачев
перестройкасы дип әйтергә кирәк. Ул вакытта төрле форсатлар милләтләр өчен тудырылды. Менә иң беренче сафта Мөхәммәд абый булды. Менә беренче Сабантуйны Измайлов паркында, башка җирләрдә дә, башка чараларында Мөхәммәд Миңашев оештырырга һәм үткәрергә тырышты. Хәтта шул менә минем белүем кадәр, хәтта менә бу беренче Сабантуйда үз ул вакытта сирәк иде. Шундый спидола радио приемниклары бар иде. Яңа иде. Менә Батыр өчен үзенең призын куйды. Чөнки ул вакытта акча мөмкинлеге бик әйтергә ниш кирәк, акча мәсьәлесе бик авыр иде. Шуның өчен инде үзләре акчалар җыеп, нитеп, үз средстволарындан оештырырга тырыштылар. Мин белүем кадәр бик күп татар 80нче елларда бик күп татар самодеятельность үзешчән артистларны булдырырга тырышты, ул концертлар үткәрергә тырышты. Менә иң мөһиме инде бик әһәмиятле дип саныйм менә бу сәясәт эшен. 90нчы елларда әйтүем кебек, 2000нче елларда бик каты, бик күп пикетлар оештырды. Менә кая булса да, нинди булса да, кыйсыты булса мөселманнарга, башка милләтләргә, татарларга шунда ук пикет оештырган, чыккан, курыкмыйча чыкканнар. Мөхәммәд Миңашев бит ул милләт өчен керешкән кеше. Собраниялар без монда күп аның белән бергә уздырдык. О бит безнең тагында тарих белән дә шөгырьләнде, безнең татар тарихы белән дә. Анасы безнең менә этнонимнар белән дә шөгырьләнде. Берничә китап чыгарды. Шулай язып, журналистикада мәкаләләр күп язды. Шунадан Мөхәммәд Миңашев киткәч инде без инде Мәскәү халык ятим калдык инде шулай. Андый кеше яныбызда юктыр. Ул бик зур безнең хорлык безнең өчен. Мөхәммәд әфәнде Миңашев безгә җитешми. Не хватает его. Нет сегодня среди нас нормального такого лидера. Вот. Я надеюсь, может появиться. Эшләүче кешеләр, мәктәпкә бер адым да язылмаган кешеләр, бер тапкырда мәктәп бусагасын атламаган кешеләр. Менә Мөхәммәд абый икенче төрле кеше иде. Ул чын-чынлап күңеле белән халык өчен янып яшәгән кеше һәм анардан без тәнкыйть сүзен кабул итәдер идек. Инде үземнең шәхсән мөнәсәбәтем Мөхәммәд абыйга. Мин аны әле бик яхшы белмәйдем. Яшь бер 30 еллар элек Моз концертның юбилей концертында. Мәскәүдә генә түгел, безнең татар халыгыбызның төп проблемасы үзенең диненнән ерагаюы. Чөнки бүген һәр вакыт татар мусулманнарының тарихындан булсын, төрле авыр чорларда булсын, татар халыкның төп таянычы дин булган. Әгәр дә шул татар халыкның дине зәгыйфләнә карата, аларның милли рухлары да зәгыйфләнә башлады. Шуның өчен әгәр дә шул дини рухны татар халыгына без кайтара белмәсәк, милли рухны татар халыгына кайтара белмәсәк, һәрбер халык аның тормышында бер төрле терәк, бер төрле нигез булырга тиеш. Ул да булса безнең дини нигезебез булырга тиеш, һәм милли хисләребез куатлы, көчле булырга тиеш. Главная проблема татар Москвы – это разобщенность. Это главная проблема. Татары Москвы как выпавший снег, рассыпаны по всей территории. И каждый топчет этот снег как хочет, и в любом направлении. До тех пор, пока татары Москвы не будут собраны в одну кучу, ничего у нас не выйдет. Только когда татары Москвы вместе, когда они знают друг друга, понимают друг друга, мы можем что-то сделать здесь. И главное, сохранить свою страну, такую, которую наши предки создали. Вот это я хотел бы сказать. Что если бы все это работало как надо, тогда было бы хорошо. Но, к сожалению, все эти организации официальные, они, к сожалению, не занимаются собиранием татарского народа. В этом отношении можно пример привести еврейскую общину.
где каждый член общины, он состоит на учете. И община знает, кому как надо помочь, чем помочь. И действительно они осуществляют помощь. Они собирают интеллектуальных людей, выпускают, создают различные проекты. Сходите в еврейский культурный центр, который был создан на пустом месте, и посмотрите, как он работает. К сожалению, здесь не так. Конечно, ol ölgəndən soň onun işin devam etişlər var. Hem de onun işi devam edilecek, onun milletteşleri devam eden işlerin elhamdülillah yazan kitapları kübra kaldı. Yani